Кызыл, яшькелт, алсу кибетләрдә мөселман күлмәкләренең нинди генә төрләре юк. Тулы образ тудырыр өчен яулыкны дөрес һәм шул вакытта матур итеп ничек бәйләргә. Бүген Мәликә безгә мастер-класс күрсәтәчәк. Эфирда форсат тапшыруы. Исәнмесез? Исәнмесез. Белгәнебезчә, яулык элек-электән килә. Әби-бабаларыбыз безнең өч почмак формасындагысын сайлаганнар. Хәзер модада ниндиләре генә юк, шулай бит? Шулай. Хәзерге вакытта иң күп яулыклар. Әйдәгез беренчесе сезгә күрсәтәм. Рәхим итеп. Бұл вариантны можно қолға қойырға. То есть уже на усмотрение қарайсыз. Менә былай итеп қойсақ та була. Икенче якка итеп куйсаң да була да? Әйе. Икенче якка Катларга кирәк булса булай була инде. Либо менә былай итеп калдырсагыз була. Димескә күтәреп куйган. Өскә күтәреп карыйк әле. Либо полный тюрбан ясарга инде. Бу безнең көндәлек образ. Әйе, бу көндәлек образ. Бик күп вакыт таләп итмәймегез? Юк. Бер 2-3 минут. Энәләр дә кирәкми. Самый легкий Шул ягы белән уңайлы. Әйе. Әйдәгез, хәзер икенче образ күрсәтәм сезгә. Әйдәгез. Чепчик шулай кала. Менә монда готовый яулыклар була. Монысы яулык. Әйе, монысы бу палантинка бит инде. Ну, уже рисунок готовый аның. Да, инде әзер бөтенесе. Әйе, әзер. Моны уже просто. Бу тюрбан кебек буламы инде? Тоже тюрбан кебек бәйләтеп була. Либо муенны капларга була. Хәзер күрсәтәм сезгә. Сез үзегез яулык бәйләү белән күптән шөгыльләнәсезме? Икенче ел була инде, иншалла. Казанда укып, менә хәзер яулык бәйлим. Идеяларны кайдан аласыз? Интернеттан карыйм. Хәзер бик күп идеялар шунда бар. Үзегез күлмәкләр, яулыклар тикмисезме? Юк. Образлар тудырасызмы? Без полный образ җыябыз. Моны тоже можно калдырырга, либо уж полный тюрбан итеп бәйләтергә. Кемгә ничек ошый. Без полный тюрбан ясап карыйбыз. Шулай. Минемчә бик матур. Аны берәр украшение белән дә можно ясарга. Хәзер сезгә күрсәтәм. Например, шулай итеп куйсак, уже икенче образ була. Дөнья бәйрәм. Әйе, булай бәйрәмчә була инде. Бәйрәмчә була инде. Яулык бәйләү инде ул татар халкында күптәннән килә имегез. Әйе. Яулык әле барлык билли бәйрәмнәрдә яулыксыз үтмәгән Сабан туйларын уятмый имегез. Хәтта егетләр дә кызларга яулык бүләк итә торган булганнар. Шулай. Хәзерге вакытта бик күп способлар да бар, возможностьлар да бар, бик матур. Хәзер нинди төсләр модада, нинди төсләргә өстенлек бирәләр, андый бармы? Яисә кеше үзе сайлый. Үзе сайлый. Әйе, кемгә нинди төсләр шуларны бергә подбирать итәбез инде без. Образлар куеп карап.
Менә шундый вариант. Хәзер тагын бер вариант күрсәтәм сезгә. Әйдәгез. Болай карап торышка бик җиңел кебек тоела, барыбер авырлыклар бардыр инде, без серләре дә Серләре бар. Тукымасына караптыр инде, без яулыкның. Әйе. Шуыша торган тукымалар бар, әймегез. Шуңа күрә чепчик кидерәбез безнең шумасын өчен резинка объем инде. Болай өйрәнгәч бик җайлы. Менә һәр тагын бер вариант күрсәтәм сезгә. Монысы инде безнең нинди образ булар? Монысы тюрбан кебек, но тюрбан узелок, уже икенче төрле әзрәк. Менә сезгә килгән кызлар күбрәк нинди образларны сайлыйлар? Бармы андый популяр образ дип әйтимме соң инде? Популярный вот как раз сезгә менә бу бәйләтә торган тюрбан дип әйтим инде. Хәзер бөтен кызлар шуны карап, кел шундыйларны сайлыйлар дип әйтсәм дә була инде. Тукымасынмы яисә бәйләү рәвешенме? Бәйләү рәвешен. Карыйк әле нинди образ икән ул? Готовый яулыкларны в основном әниләр бәйләтә, а менә мондый вот уже фантазийныйларны инде кызлар үзләре сорап. Менә булай итеп узелок итеп куйсак та була. Артып торыгыздар менә моны. Аха, рәхмәт. Сез бит инде никахка да образлар сөйлисездер, әймегез? Әйе, никахка да. Килен образы, әти, әнинең образы, Шулай. кунак кызларының, әймегез? Алар һәрберсе аерылып торырга тиеш, үзенчәлекле, бер-берсенә охшамаган, шулай бит? Шулай. Украшениядән карап инде обычно невесталарга инде украшение куябыз. Кунаклар бик украшение куймыйлар, но кемгә ничек ошай инде. Шуңа карап. Менә бу образ да бик удобный, җиңел. Аны бер авыр түгел инде ясарга дип әйтәм. Тюрбан. Монысы тюрбан булды, уже тюрбан узелок. Менә шундый. Бик уңайлы. Әйе, бик тиз. Бик тиз, бик уңайлы. Һәм башта да бик комачауламый. Аларга шундый украшение куйсак та була, анысы инде более праздничный була, менә булай итеп куйсак. Бәйрәм Әйе, бәйрәмчә була, әйе. Булай сорау теләүчеләр күпме? Менә башка, менә сез башлаган чорда һәм хәзерге чорда мөселман образына керергә дип әйтимсең. Әйе, сораучылар бик күп хәзер. Яшьләргә фантазия вообще бик күп дип әйтим инде, вариантлар бар. Элекче бер төрле генә яулык түгел, шуңа күрә кеше бик күп сораган. Сез махсус укыдыгыз инде. Әйе. Менә шулай итеп куйсак та була. Шулай итеп куйсак та була. Смотрик, аскарак. Мәликә, белгәнебезчә, әле яулыкны мөселман кызлары гына түгел, гадәттә башка көннәрдә дә кулланырга була иркен, әймегез? Җәй көнендә, шарф формасында берничә ысул күрсәтә алмассыз микән? Әйе, күрсәтәм. Бу очракта инде чәчнең җыелуы мөһим түгел, әймегез? Әйе, чәчне уже җыймыйбыз. Палантин алабыз, обычный палантинны. Менә шулай итеп чәч астына куябыз да. Менә тюрбан итеп, тюрбанга охшаган дип әйтим инде. Урап куярга була. Җәй көннәрдә. Моны футболка белән дә киергә була инде, без күлмәк кию мөһим түгел. Чәчләрне шулай итеп чыгарып, булай итеп бәйләп куйсак, уже икенче образ була. Булай итеп куйсак та була. Бигрәк тә җәй көне уңайлыдыр инде булай. Әйе. Менә шундый вариант. Бик яхшы, рәхмәт.
Шуңа да барлык татар кызлары да көндәлек тормышта яулык кулланмый, ә менә никах көнне инде мөселман образына керү үзе бер зур дәрәҗә име, зур йола булып санала. Моңа инде барлык кызлар да бик игътибар итә. Ниндиләрне сайлыйлар? Гадәттә ак төс бит инде сафлык төсе. Әйе. Менә сезнең кызыл күлмәкләр дә бар, яшел күлмәкләр дә бар. Кызылларны, яшелләрне кышкыны сайлыйлар кар белән Бер төскә бер төскә кермәсен. кермәскә. Әҗәй көнен наоборот уже акларны, пудровыйларны сайлыйлар. Анда инде үлән белән тоже бер төскә кермәс өчен. Яшел үләндә бигрәк тә ак төс матур булып күренә. Әйе. Бик яхшы әйе. Әйдәгез, сезгә дә никах образын кидереп карыйбыз. Мөмкинме? Мөмкин. Менә безнең шундый образ килеп чыкты. Күзгегә карагыз үзегезне. Бик зур рәхмәт Мәликә шундый матур образ өчен һәм безнең тапшыруда катнашканыгыз өчен. Без сезгә эшегездә уңышлар телибез. Ә мин исегезгә төшерәм, сез форсат тапшыруын карадыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булашабыз.